Башкалабыз Казанда шагыйрь фронтовик Фатих Каримгә багышланган иске алу чарасы узды. 9 гыйнвар көнне аның тууына 115 ел тулды. Әлеге чара шәхеснең истәлек тактасы янында башланды. Биредән язучы 1941 елда Бөек Ватан сугышы кырларына китә. Фронтның алдынгы сызыгында була. Көнчыгыш Пруссияга кадәр сугышчан юл уза. Фатих Каримнең гомере сугыш бетергә санаулы көннәр калганда өзелә. Республикабызның милли музеена килүчеләр язучының биредә сакланучы шәхси әйберләре белән танышты. Яшь буын вәкилләре шигырьләрен укыды, иҗатчылар, җәмәгать эшлекләре Фатих Каримнең шәхесенә тукталып, зур әһәмиятенә ия икәнен ассызыклап үттеләр. Фатих Каримнең иҗатын тикшерәсе дә тикшерәсе, сокланасы да сокланасы. Аның һәр туган көнен, һәр елны зур юбилей үткәргән кебек итеп, үткәргә өйрәнергә кирәк безгә. Бөекләрен бөек итәргә өйрәнгән халыклар